Әссәламә галәйкүм, дин кардәшләр. Без Башкортстанда бүген 6 июнь. Екатеринбургтан һәм Ризадан килдек. Минем белән Риза шәһәренең имамы, имам мәчетенең имамы Альфир хәзрәт. Менә хәзер икенче намазы булырга тиеш. Килдек Яңа Мөслимнең мәчетенә. Мәчет бикле. Без намазга керә алмадык. Шулай ук Балакатай районында Үтәш авылында мәчет бикле иде, Яңабай авылында мәчет бикле иде, Белокатайның үзендә мәчете бикле иде. Бер җирдә дә без намаз укый алмадык. Шулай да кире кайткан чакта Яңабайның мәчетенең күтәрмәсендә өйлә намазын укып киттек. Керә алмадык, берсе дә юк, күтәрмәдә укыдык өйлә намазын. Мин белмим сәбәбе нәрсәдә икәнен. Бәлки берәйсе аңлатыр, нишләп ул намаз вакытында Балакатай һәм Мәчетле районындагы мәчетләр бикле торалар икән. Шуңа җавап көтеп каламын. Ярар, исән-сау булыгыз. Вәгаләйкүм әссәлам, дин кардәшләр, сау булыгыз.